Дуслар, без бүген Хвалын татарларында бик популяр булган һәм бик ансат кына эшләнә торган бәлештәре ширәп бәлеш белән таныштырабыз. Бу бәлешне күбрәк мишкә яккан вакытта кыш көне әзерләгәннәр. Алай гына түгел, аны хәзер инде без духовкада да пешерә алабыз. Ни өчен ширәп дигән вакытта? Ширәп аңлаганыгызча, ширәп ул балчык мәгънәсен бирә. Димәк, бу бәлешне пешергәннәр балчык савытта, шүлмәктә яки шуенда. Безнең очракта ул менә шушындый кичкенә генә җыйнак кына бер шүлмәктә булыр. Ә инде элек гаилә санына карап, ул зур гына шуеннарда, шүлмәкләрдә пешергән булырга тиеш. Моның өчен без менә алабыз хәзер бүрттерелгән дөге ярмасы. Ул инде дөге генә түгел, булырга мөмкин борай ярмасы да, булырга мөмкин будай ярмасы да. Хәзер менә шушы бүрттерелгән дөгебезгә без салабыз. Тавыкның, безнең очракта тавыкның иш майын, анда инде алганнар карын майы дип, һәм салабыз без суган. Берничә суган. Берничә суган, тәминчә туз. Һәм булгатабыз. Бу бәлеш чыннан да бик тиз һәм бик ансат әзерләнә. Менә без хәзер шушы әзер булган эшлегебезне салабыз үзебезнең шүлмәгебезгә. Һәм бу эшлегебезгә без күмелерлек итеп әз генә шулпа яки су салабыз. Бәлеш булгач бит инде аның өстен капларга кирәк була. Өстен каплау өчен менә кем нинди камыр ясый, менә без хәзер төшү камыр ясадык. Шушы камырны җәеп, аның өстен каплап, кызу мишкә куябыз. Хәзер без бу бәлешебезне кызу мишкә куядыр бер ярты сәгатькә, 40 минутка озатабыз. Әгәр дә бер ярмасы булса, ул инде озаграк пешәр. Безнең очракта бу дөге бүрттерелгән дөге булгач, инде тизрәк пешәр дип уйлыйбыз. Дуслар, менә безнең ширәп бәлеш шушылай әзер булды. Ул бик матур булып пеште. Менә хәзер без аны табынга бирәбез шушылай матур шүлмәк белән бергә. Камырын инде ипи урынына бергә бәлеш белән ашау өчен кулланырга мөмкин була.